Яңа полилингваль мәктәп башлангыч класс укучылары өчен бушлай туклану мәктәп медицина инспекторлары. Башкортстан яңа уку елын каршы ала. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студиялы Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Башкортстан мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идаралыгы итәкчесе Булат Зиннуров. Булат Шатыч, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, бүген 1 сентябрь барлык мәктәптәрдә һәм онлайн режимда ла укучылар өчен Бөек Киңүҙнең 75 еллыгына арналган асык дәрес үткәрелде. Димәк, быел 1 сентябрьдә ошо тарих дәресеннән башлайбыз. Дөрес, 2020 ел нисек кенә бездә пандемия тип тәү сиратта был тема беренче урында булһа ла 75 елгы быел юбилей елы Бөек Ватан һугышының һәм был теманы без исәпкә алырга тиеш түгелбез. Һәм менә бүген бар классларда ла тематик дәрес узды. Ул Бөек Ватан һугышының 75 елына багышланган. Тәгала шул бер акция быел оештырылды, ул тәү тапкыр безнең республика итәкчелеге Радий Фәритовичтың 1 класс балаларына бана ошондай сагыл бүләк бөтә 1 класс балалары укучылары өчен. Был китап әлбиттә әлеге вакытта бөтенләй тапшырылды. Уның был китапка түгел, хатта без Радий Фәритовичтың котлау һүзе икетелде. Монда һәрбер укучының исеме язылып, бына 1 класска 1 тәү тапкыр парталардан торган балалар өчен бына республика итәкчелегенә шундый бәләкәй генә бүләк. Әлбиттә, буның хикмәткә килгәндә без инде Бөек Ватан һугышының дөйм факторын алгандан үзебезнең республиканы ла ситтә калдырмадык һәм бына ошо китап битләрендә Башкортостандың Бөек Ватан һугышында күрһәткән батырлыгы, уның батыр кыз һәм улдары тураһында ла күп мәгълүмат, кызыклы мәгълүмат 1 класс балаһы аңлау телендә дип әйтәгәндә, аңлаусан телдә язылган бик матур гына бүләк менә бүген бар балаларга ла тапшырылды. Димәк, бул дәреслекте, бул китапта балалар үзләренең дәресләрендә куллана алалар. Димәк, илһөярлек тәрбияһе һәр мәктәптә алып барыласак булыр. Тап шулай. Без нисек кенә дистанцион форматта укыдык, әлбиттә, 4 сиректә. Яй көне безнең лагерьларыбыз онлайн форматта узды. Менә без илһөярлекте бер касан да онытмайбыз. Уны кызыл хызык итеп бар сараларыбызда да алырга тырыштык. Менә бүген дә 1 сентябрь 1-9-11 класслар өчен традицион форматта уза, 2 класстан алып 8 һәм 10 өчен онлайн форматта ошо дәресләр оештырылды. Дистанцион уку дигәндән билдәле бер дата йөри атаслар арасында 20 сентябрь. Шайтып 20 сентябрь нимә буласак, без барыбыз да дистанцион укуга үсәбезме? Әлбиттә, әлеге вакытта интернет сетьләрендә ошоны 20-нән һоң күсәбез дигән йөри. Тик әлеге вакытта ул дистанцион форматка күсеп китү турында һүз алып барылмай. Без үзебезгә ошо көндәргә тиклем мәктәпләрдә балаларның һаулыгын карау, гомумән нисек безнең ошо яңа шарттарда уку процессы оештырылып һәм китүен карарга үзебезгә күз аллайбыз. Ничек дигәндә, чөнки әлбиттә 1 сентябрь узган елдардан аерылып тора. Ул индивидуаль дәресләр тезмәһе, тәнәфестәр тезмәһе, һәрбер класстың аерым мәктәпкә инеү урындары булдыру. Һәр кем бу ишектәр белән танышты бүген. Гомумән класстан йөрү тыела. Әлбиттә, ошо шарттарда менә уку процессын менә ошо 1-2-3 аднасында оештыру катмарлы буласак һәм безгә инде менә ошо аралыкта тибендә тиз арала бөтен мәгариф системаһы менә яңа шарттарда, яңа талаптарга, яңа рельсларга дип әйтәгәндә индереп традицион форматта укуды башларга дип ниятләйбез. Димәк, бу 20 сентябрьгә тиклем ул адаптация усуры дип әйтергә мөмкин. 1 класстар өчен генә түгел, дөйм мәктәп өчен. Чөнки бүген әгәрдә барыбер дистанцион уку, ягъни дистанцион дәресләр безнең булһа ла 2 сентябрьдән бар мәктәпләрдә үз ишекләрен бөтә балалар өчен ача. Тагы ла шуны әйтергә кирәк, менә бүген балалар баксалары ла күптән көтеп алган яңалык ата-әсәләр өчен үз эшләрен башлана. Шулай да мәгариф министрлыгы, димәк, дистанцион уку яклы түгел дип әйтә алабызмы? Әлбиттә, без дистанцион укуды гомумән алып ташларга бүген баш тарталмайбыз. Чөнки ул безнең хәзер мәгариф системаһына ныклап инде. Әгәр дә без берничә ел элек ошо дистанцион уку алдагы бер 10 елда гына инеп китә дигән фикер йөртсәк,
бына быел 4-нче сиректе без гомумән дистанцион форматта оештырдык. Һәм әлбиттә дәресләр кыскартыласак, ул 35-40 минутка тиклем мәктәпләрдә, һәм бына ата-әсәләрнең һорауы, әгәр дә дәрес кыскартыла икән, уның сифаты, дәрестең сифаты бит кәми түбәнә юк. Бына ошо юнәлештә, ошо дистанцион укуның бына 5 минуты барыбер без кулланасак, балаларга үй эшләрен дистанцион форматта бирү, безнең махсус платформа булдырылган. Бына ошо платформала ул белем үстерү институты менән оештырылу махсус ресурс дип әйтәгәндә, ошо ресурста төп дәресләрнең өйгә эшләр бирелгән. Укытучы, тимәк, балаларга барыбер нисектер дә булһа дистанцион форматка укуды оештырырга мөмкинлек бирә. Шулай тагыла өстәп әйтергә кирәк, әгәр дә ата-әсә балаһын дистанцион форматта укытырга теләй икән, бына Кемсендер бәлки бул уңайлы булган осракта параллельдә әйтәгәндә төркемдәр булдырып, дистанцион форматта шулай уку оештырырга мөмкин. Без уны шуга әйтәбез, баш тартмайбыз. Бу ата-әсәләрнең теләге. Битлеккә калганда, әлбиттә, укытучылар өчен ул мотлак булһа, балалар өчен ул теләк менән әйтәгәндә, ата-әсәләр теләге әгәр дә булһа балаларның битлектә утыру класста, без тыймайбыз. Әгәр дә битлекһез икән, ул битлекһез дә утыру мөмкин. Шулай итеп, бында ата-әсәләрнең уку процессында зур роль уйнаганын менә без тагы бер тапкыр инанып Хыдыгысына алабыз. Хыдыгысына алабыз. Битлектәр дигәндән быелгы уку елының төп яңалыкларының, төп үзгәрешләренең бере әлбиттә ул битлектәр һәм антисептиктар куллану. Шулай да яңа уку елын республиканың кайбер мәктәпләре, кайбер төбәкләре яңа мәктәптә каршы ала. Шулай бит нисә мәктәп быел асыла? Республикабыз һуңгы елларда мәгариф системаһында бик күп төзелү эшләре алып барыла. Юкка гына түгелдер инде менә әлеге быел тарихта беренче тапкыр республикала 20 балалар баксаһы үз эшләрен бер тапкыр асты, үзенең тәрбиячеләренә һәм 5 мәктәп бит республикала. Бүген генә безнең республика итәкчесе Чесноковка авылында яңа мәктәп ачты. Күптән көтелгән һәм менә инде ул мәктәп үз ишекләрен тәүсиратта бүген дә байрам көндә асып берде. Тагыла шуны әйтергә кирәк, безнең полингваль мәктәптәр турында һүз күп йөри. Әлеге вакытта 2 мәктәп эшләшеп килә, менә уларның рәттәренә тагыла бер мәктәп өстәлде. Ул Стәрлетамак калаһының 23-нче полингваль күп профильле мәктәбе бүген яңа статуста дип әйтәйек, байрам оештырды үзенең укучылары өчен. Бына безнең хәзер инде 3 полингваль мәктәп. Әлеге вакытта шулай ук Нефтекама калында төзекләндерү эшләре актив бара. Без инде уйлыйбыз 20 елдан атана тиклем шулай ук Нефтекама калында 4-нче полингваль мәктәп үз эшләрен ачасак. Димәк, бу тәҗрибә дәвам итә дип әйтә алабыз. Дәвам итә. Һәм 24-нче елга тиклем Башкортстанда полилингваль мәктәпләр селтәре булдыру каралган. 14 полингваль мәктәп асырга без ниятләйбез. Һәм менә ошо 14 полингваль мәктәптең ассоциациясын булдырып, улар безнең мәгариф системаһының флагманы, локомотивы булып, бар яхшы тәҗрибәләрне үзенә туплап, артабан да үзенең тәҗрибәһе менән республикага гына түгел, Россия, хатта дөнья кимәленә дә сыгыр дип уйлыйбыз. Һәм быелгы яңа уку елының тагыла бер яңалыгы ул укытучыларның эш хакы 5000-гә артуы. Яңа уку елы пандемия менән генә нисектер дә теге яңа шарттарда башына дип әйтергә кирәкми, чөнки был юнәлештә бик күп яңалыктар язга тиклемдә, кыш көне дә һөйләшү алып барылды. Һәм укытучыларның эш хакы буена килгәндә класс итәкчеләренә 5000-дән түләнү каралган, өстәмә түләнү. Шулай ук туклануга килгәндә 1-нче класстан алып 4-нче класска тиклем балалар бушлай туклана. Бу шулай ук быелгы яңа елның яңалыгы дип әйтәйек, яңа уку елының. Һәм тагыла дүйім безнең яңалыктарның бере, әлеге вакытта 6 муниципалитет дүйім мәктәп формаһы пилот проектында катнаша. Һәм был проектта бөтен мәктәпләрдә дүйім мәктәп формаһы менән балалар шулай мәктәпкә киләсәк. Һәм тагыла шундай яңалыктардан бере сит төбәктәрдә яшәүче милләттәшләребезгә ярдәм формаһында һәм төрле проектларда катнашу аркаһында ла бәлки күрше төбәктәр башкорт телендә туган тел дәреслектәрен алды. Шулай бит. Кайһы төбәктәргә ярдәм күрһәттек. Дөрес, бана яңарак кына безнең коллегаларыбыз бөтә дөнья башкортлары курултайы белән берлектә Силәбе өлкәсенә юлланып йөреп кайтты. Һәр бер райондың һәр бер мәктәбенә инеп,
Без башкорт теленнән китаптар һәм эш дәфтәрләре калдырдык. 13 меңдән ашу экземпляр Силәбе өлкәһенә китте. Һәм шуны әйтергә кирәк, әгәр дә безнең узган елда 3 меңгә якын бала күрше өлкәләрдә башкорт телен укый ине, өйрәнә ине, хәзер был хан 4 меңдән ашты. Был шулай ук безне куандыра һәм без ошо күрше регионнарга дәүләт программа ярдәмендә китаптар белән тәэмин итү эшен алып барабыз. Орынбурга килгәндә, Орынбур өлкәһенә шулай ук 1000дән ашу китап Китаптар саңланып ятмай. Саңланып та түгел, бында китаптарда мохтаж булучылар арта. Һәм без әлбиттә аларга башкорт телен укырга ярдәм итәргә ниятендә сыгып, күрешеп, улар белән аралашып китаптарды бүләк итәбез. Чөнки ничектер дә булса үзебезнең милләттәшләребезгә ярдәм күрсәтергә тиешбез. Тагы укытучыларга килгәндә без уларга махсус бушлай курслар оештырдык. Яй буена дистанцион форматта әлбиттә узды, онлайн форматта. Һәм бына яңа уку елын без шуя инде уйлыйбыз. Тагыла башкорт телен өйрәнүчеләр артыр. Чөнки бына был сер түгел, яңалык Силәбе калаһында 2 мәктәптә башкорт телен өйрәнүче класстар асылды. Бик шәп яңалык шулай бит. Яңа уку елы алдыннан һеҙҙең ата-әсәләргә һәм укучыларға нинди теләктәрегеҙ бар? Әлбиттә, ата-әсәләргә тәүсиратта сабырлык һәм түземлек, нисек кенә булмаһын, яңа уку елы башланып китте, Аллаға шөкөр. Һәм барыгыҙға ла ата-әсәләр безнең теләктәребезде үтәп, ошо юнәлештә бергә эшләһәк, пандемия төрле осраҡтарҙа без барыбер уҙып еңеп сығасаҡбыҙ. Безнең уҡыусыларыбыҙға, әлбиттә, кескәй уҡыусыларыбыҙға, 1-нче класс уҡыусыларына мин инде уҡыуҙарында уңыштар, тик яҡшы билдәләргә уҡырға, ижади яңы асыштар, яңы дуҫтар, танышыуҙар теләйем һәм хөрмәтле уҡытыусыларыбыҙға шулай уҡ таҙалыҡ, һаулыҡ, оҙон ғүмер, эштәрендә уңыштар, һәләтле балалар һәм аңлай торған ата-әсәләр. Рәхмәтле ата-әсәләр. Рәхмәтле ата-әсәләр. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Белем көне уңайынан Мәғариф һәм фән министрлығының Милли мәғариф бүлеге етәксеһе Булат Зиннуров менән һөйләштек. Яңы уҡыу йылы уңышлы булһын, байрам менән.